Дуслар, хәтерләсәгез, яз көне Яшел Үзән газетасы Сыерчыкка яңа өй дигән флешмоб уздырган иде. Ул вакытта безнең Юынчы авылыннан Әсхәт абый Садыйков беренче урынны алды. Һәм ниһаять без Әсхәт абый белән бүген очраштык. Вәгъдә иткән бүләгебезне тапшырабыз. Әсхәт абый, чын күңелдән бик зур рәхмәт безнең флешмобта катнашканыгыз өчен. Бу безнең редакция исеменнән кечкенә генә бүләкне зурлап Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Әсхәт абый, ничек соң кошлар ояны үз иттеләрме? Кошлар бик яратып кабул иттеләр. Һәр һәрбер 26 оя аның ничәсе генә яңа, ә искеләрен чистартып яш куйдык без аның. Барсы да барсына да яладылар. Бик бик матур, алар тавышларын тыңлыйбыз. Әсхәт абый, безнең Яшел Үзән газетасына икенче ярты еллыкка язылдыгызмы әле? Без язылдык, хәләл җефетем почтальон, ул беренче язып куя. Иң беренче үзенең гаиләсенә име? 5 июньнән өйдә ташламалы подписка башлана. Яраткан газетабызга язылыйк. Мин үзем дә, авылдашларымны да бик язылырга чакырам. Бик матур, кызыклы газета. Язылыгыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Әсхәт абый, бик зур рәхмәт сезгә.